Бер кешенең берничә милләте була аламы? Тел милләтне ачыклауда нинди роль уйный? Халык санын исәпкә алуда яңалыклар көтеләчәк. Эфирда Таяну ноктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Чыннан да бер тапшыру кысаларына гына сыя алмадык һәм теманы дәвам иттерәбез һәм кызыклы гына материаллар дип әйтик, мәгълүмат чараларында күп кенә басмаларга күз салган идем һәм аерым бер мәкаләгә ничектер игътибар бирәсем килде. Иң элек таныштырып китик, мин Россия Фәннәр академиясенең этнология һәм антропология институты фәнни җитәкчесе Валерий Тишков интервью биргән һәм монда күп кенә каршылыклы фикерләр туа. Гомумән, башта ачыклыйк әле, Валерий Тишков татар халкы өчен, татар милләте өчен ниндирәк шәхес ул? Марат әфәнде, бәлки сез әйтерсез. Тишков татар халкы өчен түгел, ул бөтен Россия халыклары өчен бик әһәмиятле шәхес. Чөнки аның төп идеясе ул Россиядә бер милләтле халык дәүләт төзү, халык бер милләтле дәүләт төзү. Франция аның өчен үрнәк булып тора. Чөнки Франциядә барлык халыклар бетерелгән, анда бер француз теле генә калган. Әле ул Россия үсеп җитмәгән дәүләт дип саный, ул үсештә, әле үсеп беткәндә анда бер генә рус теле генә калырга тиеш дип саный. Алжирдан шуңа күрә, шуңа күрә, юк, Франциянең үзендә дә бик күп милләт халкы яши. Ләкин аларда бер француз теле генә калдырылган, күп йөз еллар басым нәтиҗәсендә, дәүләт басымы нәтиҗәсендә. Монда да андый эшне эшләп булыр дип уйлый ул. Шуның өчен, әлбәттә, ул халыкларны ассимиляцияләү буенча зур эш алып бара, аның төрле чараларын куллана. Төп аның идеясе, чараларының берсе, мәсәлән, ана теле дигән терминның мәгънәсен үзгәртүдә. Бөтен дөньяда ана теле ул халык теле. Россиядә Тишков идеяләре нигезендә ана теле ул кешенең сөйләшә торган белгән теле. Нәкъ менә шул бит әле, монда, Әлбәттә, ләкин ул иң зур ассимиляцияләүнең нигезе. Аннан соң ул әйтә, икенчесе, тел белмәгәннән торып кешенең милләте үзгәрми ди. Бу да бөтен дөньядагы алынган атамага каршы килә мәгънәгә. Чөнки бөтен дөньяда ассимиляция исәпләнә кешенең туган телен белүеннән. Ул үз халкының телен белмәсә, ул ассимиляцияләнгән дип санала. Монда бит әле мәҗбүри ассимиляция дә бар. Руслан, Юк, әгәр дә юк. алса, Бу әйе, әйе, ансы ассимиляциянең аңлашыла. нәрсә икәне? Ә Тишков әйтә, бу гырт ассимиляция түгел. Чыннан Ул да. туган телен белмәсә дә татар булып яши ала ди. Шундый идеология салынган монда, Руслан, ничек уйлыйсың? Да, да. Юк, әлбәттә, монда Тишков шул ассимиляция сәясәтен алып баручыларның төп идеологы, ансы инде безнең өчен мәгълүм кеше. Шул вакытта ул әйткән тезислар, ул дәүләт тезислары, шуны да аңларга кирәк. Ул үзеннән генә әйтми аны. Аның фикеренә таянып дәүләт тә эшли. Шуңа күрә Ул менә рупор гына. Рупор гына, ие, ул фәнни рупор, ул аны фәнни итеп күрсәтә, нигезләп анда барысы Күрсәтергә тәҗрибә, тырыша. тын утырыша һәрхәлдә. Безнең әлбәттә үзебезнең галимнәребез бар, аның белән нидә бәхәстә торган галимнәребез бар. Ну, шул вакытта менә мәсәлән ул әйтә, телне белмәсәң дә татар калырга була мәсәлән. Һәм Но мисал китерә ул. Әйе, ну, Әйе, мәсәлән, әйе, Мариларны, мәсәлән, халык санын Марфа- алалар да әйтәләр, менә телегезне белә 1 миллион милләттәшегез. Шуның өчен мәктәпләрне таләп итәргә хокукыгыз юк, әсбаплар чыгарга яңадан хокукыгыз юк, акча бирмибез, фәлән бирмибез. И Тишков әйтергә булдыра, менә күрәсез бит. Сез бит үзегез ни, гаепле. Менә дәүләт шуңа таянып, саннарга таянып эш итә. Шуңа күрә менә бу әйберләр барысы да бәйләнгән. Бәйләнгән кызганычка каршы. Һәм инде менә бу Тишков әйткән сүзләр ул гомумән бөтен халыкларга карый. Чөнки Тишков үзе мордва милләтеннән буларак урыслашкан кеше. Аның эчке халәте дә шундый. Менә Ленин әйтте бит инде. Иң начар шовинист кем? Урыслашкан үзенең Юк, иң милләтен. көчле шовинист руслашкан кеше. Һәм монда бит әле милләтне билгеләүдә дә ул әйтә, Аны аерым шеф Янаров пересаливает. бер генә Да, милләтне части. сайларга мәҗбүр итмәскә кирәк ди. Менә бу фикергә ничек карыйсыз икән, Ркаил әфәнде? Ул әйтә, мәсәлән, республикада аерым милләтне билгеләгән, мәсәлән, кеше татар икән, ул инде үзен татар дип билгеләргә тиеш. Ниндидер анда ике милләт арасында буталып йөрергә тиеш түгел. Менә бу мәсьәләгә ничек карыйсыз? Бу бәхәсле мәсьәлә, әлбәттә. Монда ниндидер бер теге аерым очраклар булырга мөмкин. Ләкин тип халык Ул, мәсәлән, катнаш никахлар булса да, аның менә әтисе анда доминанты була гаиләдә берәү. Әнисеме. Ул барыбер шул якка бала шул якка табан авыша. Шуңа күрә, әлбәттә, кызганычка күрә безнең халык зәгыйфрәк, дөресен әйтергә кирәк. Бүтән милләт белән никахка кергәч, ул гадәттә шул халык вәкиленә, менә ирмен дә, хатыны шул якка авыша, һәм баласы да шул милләт, шул милләтнең культурасы, мәдәниятенең вәкиле булып үсә. Монда инде берничә тә булмый. Әлбәттә, үсә-үсә ул менә анда Тишков әйтә бит инде, ул ди милләт, ул социализация нәтиҗәсе. Шуңа күрә үсә төшеп, үзенең теге менә тамырлары белән кызыксына башлап, бала чагында аны бүтәнчә тәрбияләгән, мәсәлән, әнисе. Ә ул үсә төшкәч үзенең татар икәнен аңлаган, үзенең борынгы бабалары белән кызыксынып, үзен татар дип, мин андый кешеләрне беләм. Андый фикерләр 40 яшендә генә килә башлый әле. Ләкин, ләкин бу аерым очраклар гына. Ә гомумән алганда, әлбәттә, кеше үзен бер милләт вәкиле дип саный. Чыннан да шулай. Һәм монда бит әле ул әйтә, куркырга кирәк түгел татарларга дигән мәгънәдә шундый фикер җиткерә, барыбер алар икенче урында булачак сан буенча дип. Менә бу фикерне ничегрәк дип. Юк, ул әгәр дә шулай була икән, ләкин киләчәк турында уйласак без, әгәр дә әй барыбер татарлар икенче урында булыр, безгә хәзер барыбер кем ничек язса да, барыбер без шул ук руслардан соң икенче булып калачакбыз. Нәрсә үзгәрер икән? Җавап биргән, җавап бирүе дә аның бу галим кешенең җавап бирүе түгел. Болай да икенче урында каласыз. Ничек инде ул? Син бит галим кеше, академик. Син шулай фикер... Әгәр дә ел саен шулай дистәләгән еллардан соң, Вахит әфәнде, ничек уйлыйсыз? Бу киләчәктә бөтенләй әле болай да татар теле юкка чыга дип борчылабыз. Шуңа китермәсме? Нәкъ менә шул Тишков белән барсак, бу аларга җайлырак була. Безнең татар бер-ике телдә сөйләшәм дип тә әйтсә, ишетмәсә, аңа аларга җайлырак була безнең мәктәпләрне ачмаска, татар мәктәпләрен ачмаска, аеруча саф татар мәктәпләрен ачмаска, мәҗбүри рәвештә рус телен кертергә, мәҗбүри рәвештә Мәскәүдә генә раслатылган дәреслекләрне бастырып чыгарырга һәм безне тагын да тизрәк йотарга. Аларның сәясәтенең ахыры финалы шул. Алар рустан гайре милли мәгарифне тотуны юкка заяга киткән акча дип саныйдыр. Әйе. Ләкин монда теге ниндидер бер аны яшерен батырын түгел, ниндидер бер теге гасырлардан килгән шовинизм да бар бит. Менә ул күзгә карап алды Валерий Тишков, галим дип әйтергә аның телдә әйләнми, ул сәясәтче, чыкылдап торган рус шовинисты дип атарга кирәк. Мисалны китерегез менә кайсы. Мәсәлән, ул әйтә, менә безгә үрнәк итеп күрсәтә ул. Марилар, мордва, коми ди. Алар инде телләреннән яздылар ди. Тулаем диярлек. Ләкин бит алар үзләрен шулай ук мари дип саный, мордва дип саный. Мордва дигән халык юк әле, мукшы һәм ирзәләр иде. Һәм коми дип саный. Әлбәттә, бардыр алар арасында санаучылар үзләрен. Ләкин бу бик вакытлы хәл бит. Бер-ике буыннан соң алар үзләрен, чөнки моны тарих күрсәтә. Бер-ике буыннан соң алар санамаячак. Бер-ике буынлык вакыт калды микән? Алай Удмуртларда уже бүген республикада бердән-бер гимназия калды. 9-нчы, 10-нчы, 11-нче класста. Коточкыч рәвештә саннары. Марат әфәнде, монда без тагын мәгарифкә әйләнеп кайтабыз, сөйләшкәнчә. Алар гына түгел, татар халкының да шулай. Без бит югалттык менә сайлаулар. Шуңа барып тоташа. Менә гасырлар дәвамында үзгәрә дибез һәм барыбер һәр чорның үз вәзгыяте, үз кануннары һәм үзгәрешләре. Менә элеккеге, мәсәлән, шул ук хаталарны кабатламасын өчен һәм бүгенге менә без әйтәбез инде яңа технологияләр кулланыла дип. Менә монда нәрсәгә игътибар бирергә кирәк? Менә нәкъ менә үзебезнең татарлыгыбызны югалтмас өчен. Мин инде тагын әйтеп китәсе килә, кабатлап күпмедер дәрәҗәдә объективлык ул 100% берничек тә була алмый. Компьютер технологияләре куллансаң да, анда, мәсәлән, 360 меңләп планшет кайтты, анда безнең үзебезнең Аврора операцион системасы тора, Ростелекомга карый торган, аның кодында нәрсә икәнен белмибез, без каядыр глобаль кулланыла торган ниндидер операцион системалар кулланмыйбыз. Ягъни бөтенесе безнең үзебезнең Россия хөкүмәтенең кулында. Мин инде программист буларак әйтә алам, мәгълүмат базасында кирәкле кешеләр, программистлар, шушыны җитәкчелек иткән кешеләр базада саннарны үзгәртеп кую бернинди авырлык тудырмый, берничек тә. Технологиясен аңлатырга иде, ә? Моны технологик яктан халыкка күрсәтерлек итеп чыгарырга буладыр бит инде. Шулай барысы да күренеп торсын өчен. Әле анда да матур саннар язып чыгып буламы? Әлбәттә, аны язып була, ул кайда да була, аны бернинди, аны 100% аны төгәл билгеләп булмый берничек тә. Шуңа күрә нәрсә әйтергә телим, монда сез үзегезнең Белмим, ул рөхсәт ителәме, юкмы, анда планшетта куйган чагында, мәгълүматны биргән чагында бит инде ул турыдан-туры китә базага, бөтенесе дә. Әйе бит, ничектер, менә мин катнаштым дип, анда шушы үзенең милләт куйган җиренә ничектер фотога төшереп алырга буладыр. Гомуми саннар, мәсәлән, гомуми саннарны янәшә чагында. Менә бу статистикалар ул ничектер кешенең үзендә чагылачак. Һәм, әлбәттә, кеше инде менә сентябрьгә күчерелде. Без 2019 елда Пермьдә конференция чагында нәкъ менә бу халык исәбен алу буенча һәм ике тел менә анда бер генә тел түгел, бер генә милләт түгел, чөнки әти-әнисе катнаш никах булса, төрле милләт булса, беренчел милләт, икенче милләт телен, милләтне куюны нәкъ менә фикер йөртә башлаганнар иде ул вакытта. Хәзер вакытта мин инде уйлыйм, менә үз билгеләнү кирәк, аны ничек тә булса оештырырга була. Программистлар буларак мин моны техник яктан эшләп булачагын әйтә алам. Әгәр дә бу эш кирәк икән, мин бу эштә катнаша алам, безнең команда шулай ук. Үзеңнең татарлыгыңны белеп, хәзер вакытта менә эшне алып бара торган чаклар. Һәм интернет челтәрендә анда монда кирәгенә SEO дип әйтергә була, поисковая оптимизация, аны эзләгән чагында ничек итеп әзерләнергә, инструкция һәм башкаларын үзебезнең ресурсларда да моны көйләргә була. Аны Татар конгрессында ясарга була, аны нинди дәүләт ресурсларында да, Татарстан статта да куярга була. Әгәр дә без менә бу яктан, техник яктан халыкка ирештерүне, менә электрон технология шулай кулланырга тиешбез үзебездә. Димәк, җайлаштырырга бу очракта инде һәм аңлату эшләре алып барырга. Аңлату эшләрен монда интернет технологияләрне куллана белү кирәк шулай. Аны бер гаделрәк тә булачак бит. Әйе, буталмау булсын өчен, ә менә милләт белән телне ничек бутамаска? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну ноктасы тапшыруы һәм сез әйткән технологияләр турында һәм шулай ук конгресска да бу эшне йөкләргә була дип. Менә чыннан да, Илгиз, әгәр дә менә бу эшләрне аңлату бара икән, татар милләтенә кемдер әйткәнебезчә барыбер әле бәлки уйланадыр, үзен ниндирәк милләт вәкиле итеп язырга, шул ук мәсәлән берничә милләт арасында буталчыклар барлыкка килә икән. Менә бу юнәлештә сезнең эшчәнлекнең әһәмияте нидә? Мин Бөтендөнья татар конгрессының вәкиле буларак, мин чын күңелдән әйтә алам, без милләт, татар милләте дигәндә башка милләтне күз алдында тотмыйбыз. Әгәр син татар икән, син татар. Гафу итегез, теге шундый тривиаль гади генә бер мисал китерәм. Ярым йөкле булып булмый. Яисә син йөкле, яисә син кысыр. Монда ике фикер була алмый. Аннары без әлеге дә баягы менә ничә кеше шул ук бер фамилия кешене атыйбыз, Тишков. Безнең өчен ул ниндидер бер фәнни авторитетмы соң ул? Мин менә шуны аңлап бетмим. Без әлеге дә баягы шуның фикерләренә әйләнеп кайтабыз. Юк, монда күп кенә комментарийлар җыю сәбәпле ул һәм каршылыклы фикерләр тудыруы белән дә ачыклык Аңлашылды. Менә аның бит төп тезисы нәрсәгә бәйле? Телгә бәйле һәм инде менә телне югалту ул милли үзаңны югалтуга бәйле түгел дип әйтүе. Алайса минем сорау шул ук иптәш Тишковка. Ул рус телче, әдәбиятчы галимнәр белән аралашса, ул белер иде. 19 гасырда рус телендә француз сүзләре күбәя. Һәм ул модага бәйле була. Һәм инде монда урыс галимнәре чаң суга башлыйлар. Телебез югала дип. Һәм инде кинәт кенә барлык әдәби әсәрләрдән, ниндидер публикацияләрдән булса, басмалардан француз сүзләре китә башлый. Һәм бу процессны алар туктаталар. Димәк, тел бу бит инде үз-үзенә каршы сөйли беренчедән. Хәзер инглиз теле белән дә шулай бара күп кенә мисалларны Менә мин сезгә инглиз телгә бәйле хәзер әйтәм мисал. Әйтик, менә гамәли мисал да сөйлик инде. Шул ук булсын Финляндия татарлары. Менә бүгенге көндә безнең аннан халыкара татар теленнән олимпиадага яшьләр килә. Менә без алар белән аралашып утырабыз һәм инде башка төбәктәге балалар белән аралашкан вакытта рус теленә күчеп китсәләр, ул мөрәҗәгать иде: "Дуслар, абый, зинһар өчен күчегез әле татар теленә. Мин рус телен аңламыйм, төшенмим." Һәм инде бу бит инде гасырлар буе күченгәннән соң шунда, миграциядән соң, шунда яшәп килеп телләрен саклый алганнар һәм милләтләр, милләт, милләт, милли үзаң булган. Аның дәүләте шундый яхшы чөнки. Ркаил әфәнде, сез килешмисез ахры, әйе. Монда менә Тишков мәсьәләсен дә әйтте ул. Ул безнең өчен фәнни авторитет түгел дигән сыман. Монда бит аның галимлек һәм галим булмавында түгел, ул сәясәтче буларак чыгыш ясый. Институт антропология, этнология институт директоры. Әлбәттә, ул менә шушы Россиядәге дәүләт сәясәтен юнәлеш, алып баручы, юнәлеш бирүче төп фигураларның берсе. Ләкин аның интервьюсында миңа бер ошаган нәрсә булды. Җан исәбе алу җәһәтеннән ди ул, татарлар белән башкортлар ызгышмаска тиеш. Әлбәттә, без ызгышмаска тиеш. Ләкин монда кайбер нюанслар да бар. Менә без аңа бәлки кагылып үтәрбез монда кыскача. Без әйе, инде күп кенә тапшыруга кагылган идек, шул исәптән Руслан да катнашты әлеге тапшыруларда. Чыннан да, бу инде аерым мәсьәләдер. Менә монда шулай ук халык санын исәпкә алуны сәбәп итеп сәясәтләштерүгә күчү кирәк микән, Вахит әфәнде, ничек уйлыйсыз? Нәкъ менә милләтләр арасында. Чөнки, мәсәлән, шул ук башка өлкәләрдә бит инде андый каршылыклар тумый берсендә дә. Нәкъ менә бездә генә алай. Табигый илдә ул булырга тиеш түгел. Республика арасында гына менә шушы каршылык бар. Һәм ул дистә еллар буе дәвам итә, аңа бит күз йомып булмый. Хәзер инде 80 ел дәвам итә шушы сәясәт. 1939 елгы җанисәп мәгълүматлары белән хәзер соңгы 2010 елгы сан мәгълүматлары чагыштырып карасаң, валлахи дип әйтергә була, артыңа егылырлык. Мин 4 районны гына санап китәм. Бүздәк, Благовар, Балтач һәм Кушнарин районнары. 39 елда анда ким дигәндә 110-115 мең кеше яшәгән. Шушы 4 районга. Бүген шушы 4 районда 20 мең кеше, 20 мең татар исәпләнә. Һәм артыңа егыласың, нидә, халык санын, башкорт саны арттыру буенча Благовар районы 14 тапкыр арткан. Бу гомергә акыл кеше акылына сыя торган бер нинди законга сыя торган әйбер түгел. Бер милләттә алай иттереп арта алмый. Бер семьяда 40 бала тапса да арта алмый. Шунда шулай. Саннар димәк монда да бит әле татарлаштыруда, башкортларны татарлаштыруда. Менә ул бит шулкадәр парадоксальный, ниндидер бер яла. Имеш ниндидер бер укытучы килгәндә авылны татарлаштырган башкорт авылын. Бу бит инде абсурд. Чыннан да шулай. Менә монда әйе, Руслан, әгәр дә алсак, нәкъ менә бу мисалны да шулай ук инде. Монда шулай ук саннар буенча хилафлыклар гына түгел, әле бөтенләй башка сыймаслыкта. Ну, хәрәмләшү дә бар, канунны бозу да ниләре бар. Димәк, ул нәрсәне аңлата? Димәк, бу компания ул сәяси компания. Ул һич тә стат компания түгел. Ни өчен дигәндә, чөнки шул нәтиҗәләргә таянып, саннарга таянып, дәүләт безнең белән эш итә, милләт эшләрен алып бара, мәсәлән, мәктәбен ача я ачмый, нәшрияткә акча бирә я бирми һәм башка әйберләр. Шул вакытта кайбер төбәкләр бу компания белән нитеп кулланып, аның нәтиҗәләре белән яисә аның алып барышы белән үзенең сәясәтен алып бара. Ул безгә генә хас түгел, мәсәлән, якутларга да анда ивенклар белән сугышалар алар. Башка җирләрдә, ну шул вакытта Мәскәү, мәсәлән, моны күзәтеп, ул хуплый да. Ни өчен дигәндә, чөнки республикалар үзара сугышкан мәлдә федераль үзәк көчләнә, без кызганычка каршы көчләнәбез. Федераль хөкүмәт кенә көчләнми, иптәшләр. Безнең бит төп проблема руслашу. Руслашу проблемасы иң зур проблема. Алар моны алга таба ничек кулланачак? Бәлки язганнардыр 300 мең татарны башкорт дип. Ну, ләкин бу руслаштыру саны белән чагыштырып, безнең бит 10 миллион халык руслашкан. Һәм әле иң зур мәсьәлә объективлык переписне. Объектив була алмый ди монда безнең бер белгеч. Ләкин объективлыкның төрле дәрәҗәсе бар. Безнең переписьнең документлары ачык булырга тиеш, алар секретный булырга тиеш түгел. Анда иҗтимагый оешмалар аны тикшереп күзәтүчеләр булырга тиеш перепись вакытында. Без шул турыда сөйләшик. Бу безгә 10 миллион татар бирәчәк. 10 миллион татар бирәчәк. Без нидер 200-300 мең татар өчен дуслар белән сугышып ятабыз кеше кергән. Әлбәттә шулай, Марат абый. Ләкин безнең сыерларны тияп китәләр. Әлбәттә без башкортлашудан курыкмыйбыз, сүз дә юк. Ләкин моның бер куркыныч ягы бар. Менә мәсәлән, иң зур куркынычы безнең переписьнең документлары совершенно секретны, анда бернинди иҗтимагый оешманы беркем тикшерә алмый. Буламы һәм нәрсәләр ниндирәк әйткәнемчә? Санаучылар арасында бернинди иҗтимагый оешмалар юк. Корал итеп, нинди корал итеп кулланырга була моны? Менә моны төрле якка авыштырып һәм сәясәтләштереп була дидек. Менә тагын ниндирәк адымнарда кулланырга була үзләренә менә саннарны киләү һәм нәкъ менә әлеге системаның ябык булуы. Ничек уйлыйсыз? Менә Марат абый бер әйбергә игътибар итте. Монда безнең проблема татар, менә халык исәбендә татар дип кенә түгел, ә менә татар телен саклауда. Әйбәт, мәсәлән, без татар дип языла алабыз, әмма дә ләкин бу кеше үзе рус телендә сөйләшә икән, татар телен белми икән, татарда языла икән, бу татар милләтенең үсеше өчен бернинди дә уңай юнәлеш түгел берничек тә. Менә бу беренче әйбер. Икенчедән, моны без хәзер вакытта аның кадәр тәэсир дә итә алмыйбыздыр, ничек тә өлеш кертә алмыйбыздыр. Бары тик менә Россия хөкүмәтенә җитәкчелекнең булган кадәр гаделрәк һәм кешелеклерәк булуы кирәк. Әгәр дә менә бу юнәлештә шундый җитәкчеләр була икән, бу юнәлешне шундый кешеләр курировать итәчәк икән, ул вакытта ул объективрак та булачак. Әгәр дә инде шовинистлар утыра икән бу юнәлештә, әлбәттә, бернинди объективлык була дигән сүз түгел. Һәм сентябрь айында уздырылган очракта беренче нәтиҗәләр 2022 елда булырга тиеш һәм ахыргы нәтиҗәләр 2023 елда. Менә нәтиҗәләр билгеле булды ди. Ниндидер үзгәрешләр, моңа карап, ниндидер бюджетны бәлки бүлү монда, ниндидер менә нинди эшләр алып барылачак, Ркаил әфәнде, һәм нәрсәләрне эшләргә кирәк бу очракта мәгълүмат инде җиткерелгәннән соң? Мәгълүмат җиткерелгәннән соң без менә Вахит абзый әйтмешли, артка ук китәрлек булмасын. Мин менә Марат абыйга аңлатып бетермәдем. Әлбәттә, без башкортлар белән тугандаш халык һәм башкортлашудан без куркмыйбыз. Чөнки анда тел аермасы 95%-тан артык лексикабызның уртак. Монда хикмәт нәрсәдә? Мәсәлән, төньяк-көнбатыш диалекты дип игълан иттеләр татар телен. Башкорт теленең. Димәк, аны аларны мәктәптә башкортча укыта башлаячаклар. Ул диалектта түгел, янәсе диалектта түгел, ә әдәби телдә менә. Ә татар ул телдә укыйсы килми. Алар русчага күчәләр. Менә хикмәт бит, шул ук руслаштыруга кайтып кала бу сәясәт. Эсән авылында Шәйхзада абый туган. 30 ел буенча рус мәктәбендә укыйлар. Теге бетне беткә үч итеп тунны ягу. Безнең авылда берни башкорт юк, барыбер русча укыйлар. Ә соннарда буенча күрсәтелә, чөнки без әйтәбез менә барыбер татарлар дип. Татарлар дип билгели дип, ләкин менә Руслан бәлки син җавап бирерсең. Безнең татар халкына ничек чагылачак бу? Әгәр дә без мәсәлән узган моннан алдагы халык санын исәпкә алу, мәсәлән 2010-да 2002-гә караганда татарлар саны кимегән булса, ул тенденция кабатланмаячакмы? Зуррак күләмдә дә булмасмы бу? Менә чыннан да куркырлык һәм аяныч нәтиҗәләргә китерә алмасмы? Китерә ала, китерә ала. Чиновниклар шул саннарга таянып, безнең белән ни эш итәргә мөмкиннәр. Милләт эшендә. Ә башка халык исәбенең өч нәтиҗәсе булырга мөмкин хәзерге вакытта. Татарлар бик нык кими, аз гына кими, яисә артыграк була. Әгәр артыграк икән яхшы, бик нык кими икән яхшы, милләтнең үзе аңа уяна һәм үзен үзе терелтә башлый. Иң авыры әз-әз генә үлә бару, әз-әз генә кимү. Тел мәсьәләсендә бу бик бик авыр, бик авыр сорау, бик авыр мәсьәлә. Чөнки әле теге менә бик дөрес әйттең син. Татар дип языла, әле аның бөтенләй чыгып бетмәгән теге милли үзаңы. Ә ул гомумән ни татар телен белми, ни тарихын белми, ни мәдәниятен белми. Бу бит аның баласы, димәк, моңардан әллә ни аерылмау дип, аерылмаячак дип әйтү йомшаграк әйтелү. Үрнәк ала инде. Бөтенләй теге якка китеп барырга мөмкин. Шуңа әти-әнисенә сорау туа бит әле. Нигә ул шулай белми? Әйе, шуңа күрә өлкән буынга сорау килә бит хәзер. Шуңа күрә иртәме-соңмы бик нык безнең сан ишелеп төшергә мөмкин. Ансы әйе. Һәм монда без әйттек бит инде, барыбер шул ук мәгърифәтнең, мәгарифнең, гаиләләрнең, әти-әнинең, шул ук әби-бабаларның әһәмияте зур дип. Менә Марат әфәнде, сез бәлки җавап бирерсез, диннең роле зурмы монда? Диннең роле бар, ләкин дин телне саклый алмый. Ә инде беренче чиратта телне саклый мәктәп системасы, балалар бакчалары системасы, ләкин бу Россия регионнарында бөтенләй юк дәрәҗәдә үлгән. Мәсәлән, Россия регионнарында 7% бала ниндидер күләмдә мәктәптә татар теле укый. 1 сәгать, 2 сәгать. Ул татар теле дөньяда барын, аның китаплары барын күрә инде ул кеше. Ә инде нәтиҗәләргә килгәндә, нәтиҗәләрне әлбәттә Мәскәү билгеләячәк, ә инде фараз итеп әйтеп була, татарларның саны бераз кимеячәк, ләкин татарча белүчеләрнең саны, белмәүчеләр саны тагын 1 миллионга артачак. Чөнки татар телен белергә мөмкинлек юк Россия соннарга карамый, кызганычка, бу фактор шулай ук. Илгиз килешми ахыры фикер белән. Мин дин мәсьәләсенә килгәндә алай кырт кына кистереп әйтмәс идем. Мин төбәкләр буенча йөрим һәм мисал буларак аны тагын да менә гамәли китерә алам. Әгәр дә сез төбәкләргә барасыз, шул ук булсын Пенза өлкәсенең Урта Әләзән авылына, анда дин телне саклаучы. Менә анда 12 мең кеше яши, мәхәлләләргә бүленгән дип әйтсәк була, 12 мәчет. Менә анда нәкъ телне дин саклый. Элек киресенчә булса, телне, динне тел сакласа, хәзер инде киресенчә. Мәскәүдә сакламады, мәсәлән. Мәскәүдә сакламый. Аның татар халкы тарихында иң гыйбрәтле мисалы Польша, Литва татарлары. Димәк, нәтиҗә ясап әйтсәк, Вахит әфәнде, менә тел һәм милләтне билгеләүдә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Беренче чиратта тел. Безнең татарлар өчен тел. Әгәр дә туган телен белә икән, ул чиста татар. Без аның өчен кайгырмыйбыз. Һәм Марат әфәнде әйткәндәй, безнең мәгариф системасы. Әгәр дә без татар мәгарифен бөтенләй югалтабыз икән, ул вакытта без бик тиз үләбез. Чыннан да, халык санын исәпкә алу дистә елга бер генә уза. Һәр кеше үз телен, милләтен дөрес ачыклап билгеләсен иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.